кенә үзгәрсәк тә, кайда һәм ничек яшәсәк тә, без һаман шул хатын-кызлар күзенә карап яшибез. Алар исә үз чиратында вакыт дигәнгә әллә ни исләр китмичә, һаман уңайны, яңаны, моторны яраталар һәм безне дә шуларга гашык иттерәләр. Дөнья үзе дә хатын-кызга ярар өчен тырыша-тырыша алга атлый, нәфислеккә омтыла. Күттерәсез, кызлар, күттерәсез. Мин инде борчыла башлаган идем. Ул булмагандыр бит алай. Урамда шундый матур итеп кар ява, кызлар. Уйлана барып, вакытны да онытып җибәргәнмен. Ошуланмагыз инде. Мин кунакта идем. Гаҗәп көчле ихтиярлы бер кыз белән таныштым. Аның язмышы бик гыйбрәтле. Чаллы шәһәрендә яшәүче Римма Карамниса белән мин инде күптән таныш. Аның шигырьләре күпләргә рухи азык бирә. Үземә шундай максат куйдым, Аллаһ Тәгалә турында кешеләргә аңлатырга дип. Дөнья белән бәйле иттереп, дин ягыннан гына түгел, дин күзлегеннән генә түгел. Мин бит инде хәзрәт түгел, мулла түгел, хатын-кызга инде дәгъват кылырга ярамый. Но әмма дә ләкин шигырьләр аша юк дигән сүз юк. Шуңа өчен шундай вазифа алдым үз өстемә. Шигырьләрегез искиткеч, Римма Карамниса. Аеруча менә бу җанның аягы юк дигәне тәэсир итте. Шигырьнең инде үзенең тарихы бар. Мин таныштым 2005-2006 елларны бер инвалид кыз белән, аяклары йөрми аның, Рафина исемле кыз ул, Рафина Вафина. Без инде синең белән теләсәң мин аны таныштыра да алам. Тормыш дигәнең адәм баласын төрле яклап сыный икән ул. Язмышлардан узмыш юк дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Кеше үз башына кайгы-хәсрәт төшкәч, чарасызлыктан нишләргә белми калган чакларында әйткәндер бу сүзләрне. Кайгы-хәсрәт дигәнең берәүдән дә сорап тормый шул. Ишегеңне шакымыйча гына килә дә керә өеңә. Рафина Вафина Минзәлә педагогия училищесын тәмамлап, Таласты байлар авылында 2 ел мәктәптә укыта. 1993 елда фаҗигага юлыга, аварияга очрап, умыртка баганасын сындыра ул. Инде менә 20 елга якын аның аяклары йөрми. Язмышым Фәнис Яруллинныкы кебек булыр кебек тоелды менә миңа. Аннан соң теге мендәргә капланып елаганымны үземнең хәтерләмим. Менә аяксыз калуыңны беләсең бит инде, уже кайсыдыр дуслар инде төшеп калалар, сөйгән ярлар инде алар китәләр. Аларны калсын да димәйсең, чөнки мондый вакытта ничектер үзең булып калырга кирәк, үзеңдән ниндидер ышанычны, өметне ишеңнән эзләргә кирәк. Киләчәк Аллаһы Тәгалә кулында ди Рафина. Язмыштан узмыш юк. Алда ниләр буласы беркемгә дә мәгълүм түгел. Тик Рафина язмыш тарафыннан рәнҗетелсә дә үпкәләми. Бу аның шигырьләрендә чагыла. Үземнең бер шигырь юлларым бар. Язмыш белән бергә ялгышны бер савытка салдым. Әйтмәсеннәр дип ялгышкан. Йыгыласым белсәм, салам җәяр идем, узып булмый икән язмыштан. Тормыш көрәш диләр. Шул көрәштә җиңәр өчен кулыңа корал бирәләр. Ул коралның исеме сабырлык. Сабыр булырга аны Римма Карамниса өйрәтә. Чөнки Римма апа китап белән генә сөйләми. Ул үз теле белән, үзенең ишке дөньясы белән, үзенең менә үз-үзен тотышы белән, шуның белән үрнәк. Үземдә менә шундый көч сиздем. Җаннан да көчлерәк нәрсә юк, чөнки җан Аллаһ Тәгаләдә. Аллаһ Тәгалә бер бөтен һәм ул һәрбер кешедәге җан Аллаһ Тәгаләдән килгән ышкыннар. Без Аллаһ Тәгалә эшендә. Менә син шул вакытта үзеңне шундый көчле итеп сизәсең. Рафинада иратларга хас холык. Агачтан, саламнан, суган кыякларыннан төрле композицияләр ясый. Синең Рафина монда күргәзмә кебегәйме, син буларны үз кулларың белән ясыйсыңмы? Еленизм мин менә буларны үз кулларым белән ясадым. Менә булар һәрберсе тукма кисәгеннән кисеп алына, бисветный лак белән катырыла. Бүгенге көндә Рафина заман таләбе булган интернетны үзләштерә, намаз укый һәм гөлләр үстерә. Бер буш вакытымда юк дигел. Шушы үй алдында үскән ачы балан, әйтерсең, гаиләдәге һәрбер кешенең язмыш ачысын үзенә сеңдереп үсә. Рафина да балан ярата. Гүл бакчада аны үстерә, ачысы да аңа балдай татлы, язмышыдай аны үз күрә. Кызлар, беләсезме, 1810 елларда одеколон Европа парфюмериясендә иң популяр бизәнү әйберсе булып саналган икән. Шулай шул, мин дә укыдым аны. Ул вакытта одеколонны хәтта хатын-кызлар да кулланган. Кызып сөйләшүегез барышында
Илсия, син берничә мәртәбә күлмәгеңне рәтләп алдың. Син Лениза, гел-гел чәчеңә кагыласың. Сез икегез дә читтәгеләрдән игътибар сорыйсыз. Безнең Гөлия психологка дәрескә барам дигән иде. Бу шуның нәтиҗәсе. Ой-ой, апасны моның белән хәзер әйме? Әйе, ишарә, хәрәкәтләр белән өйрәнеп йөрим. Бу эшмәкәрләргә генә түгел, кызлар, сезгә дә кирәк булачак. Бизнес өлкәсендә уңышка ирешер өчен хатын-кызга профессионал осталыгы, эшне оештыра белү генә җитми. Эшмәкәрнең үз-үзен тотышы, кеше белән мөнәсәбәте дә мөһим. Бу җәһәттән ярдәмлекләр, дәреслекләр дә шактый, укы, өйрән генә. Мин турыдан-туры таныш психологымнан дәрес алырга булдым. Бизнес эшенә керешкәнсең икән, син үзеңне матур һәм ягымлы тотарга тиешсең. Һәм шул ук вакытта партнерыңның кәефен дә тоемларга кирәк. Белүемчә, моңа өйрәнергә була. Әлбәттә, кеше телдән әллә нинди сүзләр сөйләшеп, сезне рәхәтләндереп, теләсә нәрсәгә инандырырга мөмкин. Ләкин әгәр дә сез күзәтүче кеше икән, сез инде рәхәтләндереп, аның тән хәрәкәтләре аша аның нәрсә әйтергә теләгәнен рәхәтләнеп аңлый аласыз. Һәм бу сезгә үзегезнең әңгәмәдәшегезнең позициясын аңларга да һәм киләчәктә бу әңгәмәдәш белән сөйләшүне дәвам итәргәме яки туктатыргамы һәм башка төрле хәрәкәтләр ясауны бу инде сезгә хәбәр бирә. Әңгәмәдәшләрнең икесенең дә ачык, бер-берсенә дустана, матур мөнәсәбәтләрен күрәбез. Әңгәмәдәшләрнең берсе җитәкче ролендәгесен, демәк, өстенлек итү позициясын күрәбез. Ул үзенең әңгәмәдәшесенең кулының өстенә куя һәм өстенлек итә. Менә бу кадрларда инде сез агрессив рәвештә итеп җибәргән моментларын күрәсез. Миңнур ханым, иратлар очрашканда күрешә, бит хатын-кызлар кул биреп күрешмиләр. Бу очракта ничек? Иң беренче, әлбәттә, кием кыяфәтеннән тора. Әгәр дә инде ул пиджаклары ачык рәвештә булса, бу ачык позицияда син аны кабул итәргә әзер дигән сүз. Һәм шушылай ук кеше инде сиңа карата иелебрәк эмпатия күрсәтә икән, бу кешенең сине тыңларга әзерлеген күрсәтеп тора. Кулын кылак яфрагына тидерә һәм муен артларына тидереп ала икән, демәк, бу кеше сезнең сөйләмегезгә карата аның мөнәсәбәте негатив. Беренче позицияга ошаган һәм кулларын авыз янына куя, борын өстенә куя, авызларын каблый, яңадан шушы хәрәкәтләрне кабатлый икән, бу инде аның әңгәмәдәшегә карата булган мөнәсәбәтен булды, җитте, тукта дигән кисәтү ясау формасындагы негатив мөнәсәбәте. Әңгәмәдәшегез бармагын шушылай куя һәм йодрыгы төйнәлгән икән инде, бу инде сезнең сөйләмегезгә карата кисәтү ясый. Әкрен генә менә шушылай кулының астын капшап тора, ләкин бер кулы тинәлгән йодрыкка, бу инде сезнең әңгәмәдәшегезнең яшерен рәвештә сезгә карата агрессив мөнәсәбәтен күрсәтә. Бу иң куркыныч позицияләрнең берсе. Миңнур ханым, менә сөйләшү нәтиҗәле булсын өчен әңгәмәдәшләрнең арасы күпме булу роль уйныймы? Без коллегалар икән, хезмәттәшләр икән, ул очракта безнең арабыз территориясе, демәк, 40 сантиметрдан 80 сантиметрга кадәр булырга мөмкин. Тулайым алганда формаль аралашу гына икән. Бу инде чыгыш ясаучы кеше үзен, демәк, аралашуларыннан 1 метр ярым ераклыкта куеп, ул аларга нәрсәдер җиткерү максатыннан ул аларны публика хезмәтендә генә кабул итә. Глобаль алган вакытта инде бер кеше чыгыш ясый, калган бөтен кешеләр дә тыңлый. Монда инде 2 метрдан да күбрәк ара кабул ителә. Мин бүгенге дәресне аңладым. Миңнур ханым, шулай да, әйдәгез әле ныгытып алыйк әле. Менә хәзер без сезнең белән әңгәмә корабыз һәм шушыны психология телендә анализлап алыйк әле. Сезнең менә шушылай утыруыгыз күпмедер дәрәҗәдә ашыклык дәрәҗәсен, ашыклык позициясын күрсәтә. Кулыгызны шушылай диван артына куюыгыз, миңа таба иелеп торуыгыз, булар барысы да эмпатия күрсәтүегезне белдерә һәм ашык позицияда икәнегезне аңлата. Демәк, безнең әңгәмәбез нәтиҗәле, продуктив һәм бер-беребезне аңлауга китереп чыгарачак. Шундый рәхәт сезнең белән, кызлар, ләкин бүген узак утырып булмас, ашыгам. Ашарга, пешерәсең, җыештырасың, дәрес карыйсың бардыр инде.
Ой, хой, Лениза, олай гына микән? Илсиел ул әллә нәрсәләр планлаштырып йөридер. Без хатын-кызлар һәр вакыт матур булырга тиеш, ялкауланырга ярамый. Гаепләмәгез инде, ярыймы? Киттем мин ошыгам. Иртәгә бәйрәмгә барасым бар. Шуңа күрә чәчемнең әзрәк бераз төсләрен яңартып аласы иде. Һәм инде очларын да әзрәк кыскартып кисеп алырга кирәк булыр. Иң элек буяуларыгызның сыйфатын беләсем килә. Шулай куллана торган мус лакларыгызда да спиртлы өстәмәләр микъдары азрак булсын иде. Алар чәчләремә начар тәэсир итә. Ярыймы? Әйдәгез, башта сезнең чәчегезгә кирәкле төсне сайлыйк, яңадан инде чәчегезгә начар тәэсир итми торган әйберләр белән сезнең чәчегезне ясарбыз. Сезнең монда күрән төс булган, әйдәгез сорак төс сайлыйк сезгә, ачыграк битегезне ачсын өчен. Яхшы, мин риза. Сезгә башымны шанып тапшырам мин бүген. Хәзерге көндә бик ак төсләрне кулланмыйлар. Әзрәк кенә сезнең чәчегезгә аксыл төсләр биребез, йөзегезне ачсын өчен. Бу ягыш красканың төсе озак сакланамы? Бездә шундый мөмкинлекләр бар, килеп чәчегезне шушы биягыннан соң тагын да яхшырайта аласыз. Ул безнең ламинирование дип атала. Һәм ул чәчнең краскасын озак саклый. Һәрбер чәч безнең каплана жидкий шел һәм протеин белән. Бу услугадан соң чәчегез ялтырап һәм йомшак булып кала. Салкыннарда чәчне ничек сакларга? Салкында бальзамсыз чәчне юырга ярамый. Илсиемне безнең ак төсебез бетте. Хәзер мин сезгә төп төсне, чәчегезгә быем соры төсне. Кремнар менә аларны еш кулланыргамы? Чәчкә кремнар алар беренче чиратта кайнар утюклардан һәм феннардан защита булып баралар. Феннарның бөтен утюкларның 370 градуска җитә ниләре, кайнарлыклары. Менә шул структураны сындырмас өчен чәчтә кремдер берәй средство булса, не смывающий, ул беренче чиратта средство действует итә. Яңадан гына чәчкә. Син Мәскәүдә йөреп кайткач, чит илләрдәге хатын-кызлар белән безнең илләрдәге хатын-кызлар чәчләренең тәрбияләү буенча аермасы бармы? Аермасы тәрбияләүнең аның юк, балидер, индидер яклары бар бит. Аларның чәчләре һәр вакыт ялтырап тора. Алар, мен үзем апам кайтты, көндә чәчләренең төпләренә кокос май сөртәләр, көндә. Хәзер без сезнең белән ярты сәгать утырабыз. Ярар, рәхмәт. Соңгы елларда никтер яшь кешеләрнең дә чәче агара. Минем дә баралар инде, нишлисең инде? Шуңа күрә ай сайын салонга йөрергә туры килә. Ай сайын монда килеп чәч буятам. Ой сайын дисез, ул алай бик зыянга килмиме соң? Нишлисең инде? Матур күренәсе килә бит. Бүтәнчә булмый? Борчылдыра шул, яшьләрдә дә ак чәчләр бар хәзер. Ул инде экологиядан, безнең тукланудан килә инде. Чәчегезне шампунь һәм кондиционер белән юдык, хәзер кайнар кашы белән очларын кисәбез. Кайнар кашы безнең киселгән чәчне үтеп ала һәм шул кискән урын 2-3 айга саклана, үстергән кеше өчен инде бик әйбәт. Лак белән фен бергә барганда, төбенә эләккән лаклар кайнар воздух белән зафиксируется. Сезнең күтәрелгән чәчләрегез көне буена җитә. Бу минем бүгенге сездә матурлану күпме бәягә төште инде? Бергә чәч кисү белән быел 2100 чамасына чыга. Беләсеңме, Лениза, Чаллыда өйләнүчеләр саны елдан-ел арта икән. Иң затлы туйларны татар продакшн егетләре оештыра. Бу ел 100дән артык пар кавышкан. Бу татар продакшн егетләренең тырышлыгы белән төзелгән гаиләләр саны турында гына сүз бара. Әлбәттә, оештыручылар хәл генә җыйсыннар әле, туйлар тагы да күбрәк булачак. Һәр җомга, һәр шимбә инде 1 ел ял иткән юк, һәр вакыт яшьләргә кайфларын күтәрәбез яшьләрнең. Шулай итеп яшибез. Барысы да КВНнан башлана. Аннан чәк-чәк пати.
Ә хәзер инде татар продакшн егетләрен һәр өйдә беләләр. Чөнки алар кәеф бәйрәм алып киләләр. Но для общего веселья всегда выбираю я Татар Продакшн. Сер итеп кенә әйтәбез, туйлары күптән үтсә дә, әлеге кәләшләр һаман да туй күлмәкләрен салмыйлар ди. Чөнки ул матур, минеке. Лилияның тормыш иптәшендә күрәсе килгән иде. Бактың исә кәләшнең ире алып баручы Рамил Әгдиев үзе булып чыкты. Бергә җыелуның иң күркәм ноктасы ул әлбәттә бүләк өләшү иде. Татар продакшннар чын юмартлык күрсәттеләр. Бүләкләрнең нинди генә юк, ә иң зурысы ЖК телевизор. Егетләр монда да шоу ясадылар. Третья цифра, друзья! 0, 3, 6! Рафис и Юлия! Ваши овации! Победители сегодняшней итоговой свадебной вечеринки! Спасибо большое. Татар Продакшн, они сделали нам такой праздник, они сделали нашу свадьбу таким, я не знаю, незабываемым моментом. Это 1 к 1. Это однозначно. Так. Поздравляем. Спасибо большое. Биредәге һәр парны язмыш булай да бүләкләгән инде. Алар бер-берсен тапканнар. Әлеге истәлекле мизгелне Татар Продакшн егетләре тагы да әкияти кабатланмас итә алганнар. Мондый очрашуларны исә алар елда үткәрергә ниятлиләр.